Гафу итегез, мында Мазданы жонны жылкып булмасмы икән, кош? Хәзер. Анаңы. Гафу итегез. Башкача жылкып булмыймы? Әлбәттә. Салаватында сине WhatsApp'та Гүлбирә сорап язган. Бүген чыгамы кич белә дип. Тукта, Гүлбирә чыннан да мине сорап язган? Шуңыр. Анаңы. Бигрәк күркәм чыккан. Ашыкмагыз, беркем дә сизми, икенче кашыгына кырсак. Булды, утыр әле. Бир әле машинканы. Бәгез машинаны. Әйдә, достым. О, no. Инопланетянин.